Хәерле көн, дуслар. Бездә бүген шундый зур кунак бар. Танырсыз микән? Менә чын ирләр шундый була инде ул. Расиха апаның герое бу. Расиха апа таныштырып кит әле. Нинди җегет янында басып торасың син? Әгәр дә сез э, менә Гаилә һәм мәктәп журналының февраль санын кулыгызга алсагыз, сез аны беренче битеннән үк танышачаксыз. Чөнки аның э, мәкаләнең исеме үк Габделхамид Абдуллаҗанов, менә үзе болаймы, тынгы белмәс диңгез бүресе. Чыннан да ул э, бик күп диңгез океаннарына гизгән кеше. Э, дөрес инде ул э, диңгезнең өстеннән түгел, күбрәк астында булган, чөнки су асты корабында эшләгән ул, хезмәт иткән дип әйтик инде, әйме? Һәм менә кем безнең Казанда Җиңү паркында булган, анда без күрәбез Су асты корабының менә башы чыгып тора. Әйтәбез инде, әйбит. Рубка. Рубкасы дип әйтәбез инде без аны аларның телендә. Һәм менә шушы үзе хезмәт иткән Казан су асты көймәсенең менә чып-чын ветераны дип әйтик инде, әйбит. Шулай бит, сез анда шактый еллар хезмәт иттегез. Һәм әлеге рубканы кайтарту җәһәтеннән дә ул бик зур эш башкарган кеше. Э, Казан су асты корабы утильләштерелгәннән соң, э, менә төрле юлларын табып, э, меңәр километр юл узып, алар шушыны кайтартуга ирешәләр. Һәм бүгенге көндә ул менә балаларга хәрби патриотик тәрбия бирүдә дә зур эш башкара. Һәм бу язмада без нәкъ менә әлеге Фарватер мәктәбенең курсантларын күрәбез. Сезнең яшьләр белән эшләргә ничегрәк менә хәзерге яшьләр белән? Бик әйбәт, без алар белән уртак телләрне табабыз. Э, шуңа күрә мин алар белән һаман саен Кырымга да барганыбыз бар безнең. Аннан соң Санкт-Петербургка да барганыбыз бар. Э, Калин, э, аннан соң Кронштадтка барганыбыз бар. Менә Северный флотка икенче мәртәбә барып кайттык. Без күп еллар бармаган идек. 2004 елда шул ук мәктәпне без биш баланы апарган идек. Менә хәзер икенче мәртәбә шул Северный флотка апардым. Менә хәзер тагы җәй көне барырга җыенабыз э, Санкт-Петербургка, Кронштадтка. Тем более анда беренче атомный подводный лодканы Кронштадтта куйдылар хәзер музей итеп К-3. Менә ул аны карарга. И аннан соң әгәр дә барып чыкса, безнең исәпләр әле Севастопольгә барырга или хотя бы Анапа тирәләренә барырга, балаларны апарырга. Барып чыкмаса да э, зарарлан э, зарар юк. Э, Юк, барды, барып безнең планнар үтәлергә тиеш. Юк, сезнеке ансы үтәлер. Э, мин әйтәм әле, барып чыкмаса да зыян юк. Э, менә су асты корабының мохитен тоясыгыз килсә, Фарватер мәктәбендә музей. Музей эшләп тора. Менә су асты кимәсе халәте анда тулысынча бирелгән дип әйтә алабыз. Анда чын менә шушы Казан су асты кимәсенең люкларына хәтле бар. Переборочный Менә. Тиздән безнең 23 февраль. Менә чын ирләрне ничек тәрбияләргә кирәк, шул турыда да лайфхак әйтеп китегез әле. Ну, чын ирләрне вообще-то менә быел бит әле семья елы, шуңа күрә полный семья булырга тиеш и мужское воспитание булырга тиеш инде, конечно. Кечкенәдән, э, во-первых, эшкә эш эшләргә кирәк. Без авыл малайлары, мин авылда үскән, эшләп э, авылда. И менә бу телефон, компьютерларны вообще надо аларга балаларга бирмәскә кирәк, потому что мин мәктәптә үземне укытканым да, әле дә укытып йөрим. Мәктәптә бу зыян гына бу телефоннан бернинди монда никакой информации нет, даже информация булса да, монда информация даже неправильно бывает. Шуңа күрә балаларга менә телефон кирәк түгел. Менә безнең вакытта бик әйбәт телефон да юк иде, телевизор да юк иде. Без нормально библиотекада китапларны укый идек. Монда бит электрон китапларны уку бөтенләй икенче. Китапны алырга кирәк, менә китапның исе булырга тиеш, китапны укырга кирәк. Авылда булган бөтен библиотеканы укып бетергән идем, шуңа күрә китапларны укырга кирәк. Китапта белем була, әзрәк башта итәргә кирәк. Мәктәп балаларына Менә э, әти-әни үзе үрнәк бирергә тиеш. Бер яктан карасаң, менә минем әти-әни безне тәрбияләмәделәр вообще бер дә. Менә аларның үзенең, алар эшләп, иртәдән кичкә кадәр эшләп, без аларга булышып, менә шуның белән үзләренең ниләре белән э, син э, дөрес сүз әйтергә, сөйләргә тиеш. Син бер кешене дә ялгамас, ялгамаска тиеш, эшләп үсәргә тиеш. Әгәр дә эшләп үсәсең икән, Ты заработанный как бы копейканы, син аның беләсең ничек килгәнен. Шуңа күрә кечкенәдән үсеп ашап, э, ашауның, эчүнең нәрсәнең белергә кирәк. Каян тапканын, каян килгәнен барысын да белсәң. Менә безнең шикелле телогрейкада йөрергә дә без не стеснялись. Телогрейка миңа 7 класста ма, 8 класста гына үзем эшләгән акчага э, алдым беренче нине, пальтоны. Так что нормально. Ана соңынны бетердем дә, әти әйткән иде, менә кирәк, монда кирәк түгел, укырга менә монда агроном булырсың. Юк, мин киттем, минем военно-морское училищега китәсе килде. Әллә кая Севастопольгә 2500 километрга барып укырга кердем. Безнең героебыз чын ир-егет тәрбияләү мәсьәләсендә бер әйберне генә әйтмәде миңа калса, аның үзенең улы да бүгенге көндә хәрби. Хәрби флотта хезмәт. Әйе, хәрби флотта. Әти дә флотта хезмәт иткән 5 ел, мин дә 28 ел хезмәт иттем, и малай да уже 10 елдан артык хезмәт итә. Менә өйләндереп кенә алмый әле малайны. Өйләндерергә кирәк.